Бүгін халықара балаларды яқлау күні студия бұтқындағы тәжірибелі психолог Мифтахидин Ақмола исемдегі Башқұрт дәулет университетінің психология факультеті деканы вазифаһын башқарусы Лилия Халикова менен ошо балаларды тәрбиялау үтмелердің холқындары үзгәрештәр турында һөйләшергә исәп тотабыз. Хәерле иртә. Хәерле иртә. Һаумыгыз Лилия Рәшит кызым, кичә генә бөтә дөнья тәмәкенең баш тарту көне билдәләнде бит инде. Балалар һәм үсмерләр был насар гадәткә ылыгып китмәһен өчен ниндәй эшләр башкарырга кирәк ата-әсәләр тарафыннан да? Әгәр дә инде үсмерләргә килгәндә, үсмерләрнең шундай һәваттары була бит инде үсмер кризис вакытында өлкән булырга тырышу, өлкәнлек тойгыһы. Һәм кайбердә менә үсмер вакытында шул тәмәкегә мавыгып китүләре менә шул өлкәннәрнең ниндидер бер кире мисалдарын алу менән дә бәйле. Бу соракта менә өлкәнлек тойгыһын башка төрле һәйбәт юнәлешкә ибәрергә кирәк. Мәсәлән, ата-әсә әгәр дә аның өлкәнлеген кабул итмәй икән, әлбәттә ул үзенең өлкән булуын күрһәтергә тырышачак. Шул вакытта аракы, тәмәке күренештәре менән, алкоголь менән. Шуның өчен монда, мәсәлән, һин инде зур, бәлки кустыңды карарһың, һин зур бит инде, һинең менән кәңәшләшкәм килә дип, менә шул уның өлкәнләнеп баруын исәпләгәндә, бәлки ул юлларга басмаска да мөмкин. Менә монда шундай психологик ысулдар бар инде. Шул вакытта, әлбәттә, балалар был насар тәэсир, менә тәмәке тартмагыз дип түгел, әкерһенсә һау булу, һәйбәт күренеш икәнен, һаулыгы турында кеше киләсәктә, мәсәлән, яңы буын вәкилләренә килү өчен кеше һау булырга тиеш. Менә шул якты һөйләгәндә, бүгенге көндә бит яшьтәр һау булуды ла һәйбәт күрә, улар хуп күрәләр. Менә шуны күбрәк культивировать итәргә кирәк инде. Бuna еді темаларға көсерге исәп тотабыз. Буллинг темана келгенде, чөнки мәктәптәрдә яшь кына балалар бер-берен кәмһетү, яберләтү турында шул хакта яна тамашачылар бутга искә төшерәк. Буллинг бит инде ул инглиз теленнән яберләү, мыскыл итү менән бәйле бит инде. Һәм кызганычка каршы был күренеш электән дә бар. Менә без бит инде билдәле фильмда беләбез бит инде Чучело дигән ул электән дә бар. Ләкин бүгенге көндә аның масштабы, менә тәэсире көчәеп китүен дә күрәбез. Чөнки балалар арасында агрессияның да күбәюе һәм балаларның психикаһына тәэсир итү факторларының да күбәюе менән бәйле. Монда инде иң беренче яһәттән нимәгә игътибар итәр инде? Мәктәптә шул вакытта ата-әсәләргә лә, тәрбиячеләргә лә, укытучыларга ла иң беренче был буллинг күренеше булуы мөмкин, һәм аны танып белергә кирәк. Чөнки һәйбәт укытучы, һәйбәт сыйныф итәкчеһе, мин һәйбәт укытучы булгач, минең сыйныфымда ул булуы мөмкин түгел дигән инкар итүе мөмкин. Ул бит инде был мәктәптә бит инде үсеп килгән балалар укый, ул тулыһынча өлгергән балалар түгел, һәм шуның өчен ул күренеш булуы мөмкин. Әгәр дә шуны иң беренче яктан булуы мөмкин дип караһа, һәм ул аны күрә лә башлай. Һәм әгәр дә күрһә, уны битараф булмаска, шул вакытта төрле саралар, менә сараларды, менә бер-берегезне яберләмәгез, шулай әйтмәгез, булай әйтмәгез дип кенә ишетү менән эш бармай бит. Киренчә шуны эшләгелә бит инде. Ул гомумән кешенең психологияһы шулай оештырылган, һәм балаларның да шулай бит инде. Аларның айруса Монда инде аң белем даирәһенә, хис туйгы аша эшләргә кирәк. Мәсәлән, моны һәйбәт кенә метафоралар аша була. Шул вакытта шул Чучело киноһын карарга мөмкин. Ямһез өрәк балаһы турында билдәле мультфильм бар бит инде. Шуларны карап, мәсәлән, шул вакытта буллинг күренештәре әҙерәк бар икән, шул фильмды бергә карап әңгәмәләшкәндә, мәсәлән, өрәк балаһы, ямһез өрәк балаһы нимә кисерә, нинди хис туйгылары кисерә. Менә ул шул вакытта улар ана шул яберләгән кешегә нисе кыйын икәнен дә үзләрен шул хәлгә куеп аңлай башлайлар. Беренчедән, икенчедән, игътибар итегез, ямһез өрәк балаһы матур аккошка әйләнеп осып китте азактан. Менә шул ук уны яберләгән өрәктәр, тауыктар шул үзләренең хазлыгында батып торып калдылар. Кемнең шуларның урында булырга теләй дип, ана шуларны идентификациялап урындарына куйганда, улар ныграк тәэсир яһай, тик бергәләшеп кагыйдәләр булдырырга була. Менә бұл социаль күренеш һәм шул вакытта агрессор һәм яберләнүче бар бит инде, ул ябай конфликттан шуның менән айрыла. Һәм шуның өчен менә шул яһәттән тәэсир яһарга кирәк образдар аша. Һәм менә агрессор менә үсмерләргә килгәндә,
ябірләүсенең кире образын тудыру керек. Мына бергәләшеп аралашканда бала. Мәсәлән, сыйныф сәгать үткәргәндә ябірләүсе нимә өчен ябірләй башка кешене? Нимә өчен мыскыл итә? Димәк, үзенең проблемалары бар. Комплекстары бар. Шулай булгыгыз киләме? Мына шул әңгәмә нигездә шулай ныграк тәэсир итә. Һәм кеше бит инде кире образ тудырганда, ул кире образды үзенә алгыһы килмәй. Мына шул тәрбияви ысулларның әйтергә кирәк инде береһе. Менә мәктәптәрдә укучысының арасында ниндидер мөнәсәбәтләр була бит инде, кайсы сак булар бер-берен аңлап та етмәйдер, киресенчә. Һәм күптән түгел генә Татарстан Республика мәктәбендәге фаҗига бар дөньяны аптыратты. Үсмерләр аша кулына корал алып агрессияга бирелмәһен өчен тәрбия эшләре алып барганда нимә кәңәш итәрегез? Мында мына укусы арасындагы мөнәсәбәт дигәндә, кызганычка каршы һуңгы вакытта мәктәп менән гаилә арасында хезмәттәшлек түгел, киресенчә ниндидер капма-каршылыктар да күбәеп китте. Шуның өчен мәктәптә, әгәр дә мәктәп кагыйдәләре бар икән, укытучының әйткән ниндидер бер шартлары бар икән, шуның менән әлбәттә хезмәттәшлек итәргә тиеш мәктәптәр, гаиләләр ниндидер капма-каршылык түгел. Әгәр дә бер нимә менән ризалашмаһалар, бит инде аны һөйләшү аша ниндидер килешүгә килергә мөмкин. Был куркыныч хәлдәр агрессия менән бәйле бит инде. Әлбәттә, агрессияның сәбәпләре төрлесе булырга мөмкин. Беренчедән, ул гаиләнән килә. Чөнки гаиләләр, мәсәлән, ата-әсәһе социаль-экономик статустары хөрт булһа, шулай ук криминал гаиләләр дә бар бит инде. Төрле катнаш гаиләләр бар, төрле, мәсәлән, опекунлыкта булган гаиләләр бар, гаиләләрдә төрле авыру кешеләр булган. Мына булар барыһында ниндидер бер проблемалар тудыра, агрессия тудыра. Икенчесенә моны әйтеп кителде бит инде буллинг. Әгәр дә ул моны белгечләр дә әйтә, буллинг күренешендә буллинг яберләнеп озак йөрүһә бала, ул башкалардан үс алгыһы килеп, моны шундый форманы ала. Һәм моны был нисек кенә булмаһын, кеше бүгенге көндә билдәлелек яулагыһы килә. Һәм хатта башка кешеләрне үлтереп тә, алагынан үзе үлеп тә билдәлелек яулау, моны был ниндидер әдәм балаһының шул тиклемдә рухи яктан зәгыйфләнүен, зәгыйфлеген күрһәтә. Шуның өчен моны был казан, шуның өчен моны үсмерләрне үскәндә әлбәттә уларга игътибар кирәк, һәм улар ниндидер берәй канәгатьләнү ролен үтәргә тиеш. Моны элек бит инде пионерия булган ул ниндидер бер зур эш башкара, ниндидер бер кирәкле кеше итеп тоя иде. Моны шул геройлар юк бүген, кирәкле кеше ана шул образдар юк, һәм үҙеңдә был кемгәлер кирәк икән итеп тойу юк. Шуның өчен моны был килеп сыга. Бер сәбәптәрнең береһе. Шулай ук бит инде был егетте баш мие аурула булган тидер бит инде. Һәм бында инде җаваплылык якындарына ята. Моны тагыла ата-әсәләре үзенең әгәр дә балаһы бүгенге көндә 12,5% балалар гына һау дип исәпләнә. Калгандары моны игътибар итегез. Һәм иң беренче урында моны нервлы һәм психик аурулар тора. Ул бит инде физик ауру һәм күренеп тормай. Уның баш миендә нимә? Шуның өчен әгәр дә ундай диагноздар куялар икән, ундай ниндидер берәй хәүфле нәмә бар икән, куркырга ярамай, даваларга кирәк. Менә улар гаилә менән ата-әсәләре сыкканда әйткән буны калдырып бит инде. Был үзенең агрессияһына үзе мына шул хәлгә барып җиткән бит инде. Ул әлбәттә аны акламай, ләкин монда инде игътибарлы һәм куркырга ярамай, мөрәҗәгать итәргә белгечләргә һәм даваланырга, давалар кирәк. Ул психик авырулар нисектер үзе мәктәп сорында үзе киләме, нисектер яйһа ул тугандан алып шу психик төрле факторлар аша килеп сыга, чөнки бүгенге көндә гомумән һау балаларда бит гомумән баш мие менә бәйле авырулар менән дә туалар. Улар бик бәләкәй процент булырга ла мөмкин, ләкин алардан азактан кайда нинди нәмәләргә өлгәшүен белеп булмай. Шуның өчен врачлар менән, табиблар менән укытучылар хезмәттәшлек итәргә тиеш. Зур рәхмәт кәңәшләрегез өчен.
Мифтахидин Акмулла исемдәге Башкорт дәүләт университетының психология факультеты деканы вазифаһын башкаручы Лилия Халикова булды. Һәргә уңышлы көн теләбез. Ата-әсәләргә һәр вакытта ла бүгенге көн генә байрам көндә түгел, бунан да башка көндәрдә балалар белән бергә булыгыз, бердәм булыгыз һәм игътибарлы булыгыз, бер-берегезгә ихтирамлы булыгыз.